Бик күптәннән көтәм. Йөрәгемә учак ягып көтәм. Бөреләрнең тулышканын күреп елмайган көннән алып көтәм. Күгәрченнең үбешкәнен күреп ялган көннән алып көтәм. Сагынып көтәм. Җирдән, судан, һавалардан сине көтәм. Авыллардан, калалардан көтәм. Көтәм тизрәк таңнар атканын, көтәм тизрәк кояш батканын. Синең килүеңне көтәм. Көлүеңне көтәм. Кил син миңа караңгы төн димә, көндез димә, төн димә, мәшәкатьле чакрымнарны үтеп, бары тик син миңа кил әле. Бу дөньяда җаным синсез бик күңелсез һәм тыныч та түгел. Йокылардан уянам сискәнеп, тыңлап ятам тәрәз капкаларын. Ачып ябып җилләр искәнен. Килер юлың бәлки бик ерактыр, бик ураудыр. Шулай да кил. Көтү кыен. Ә көткәнең килми калса, аннан да кыены юктыр. Кил, җаным, кил. Беләм, синең нидер әйтәсең килә, ә минем әйттерәсем килә. Ләкин бүген әйтмә, берүк түз. Ул кешенең бөтен гомеренә ишетәсе килгән бөек сүз. Кодрәтле сүз. Юкны бар итә. Куәтле сүз. Барны юк итә. Ләкин бүген әйтмә. Әнә, кояштан үрнәк ал. Кояш бит әйтми, ул җылыта. Язлар бит әйтмиләр, көләләр. Гөлләр бит әйтмиләр, көләләр. Язлар кебек бул, кояш кебек бул. Күкрәгендә таулар горурлыгын саклап йөртүче бөркет бул. Бүген әйтмә. Әйттерәсе килми дип уйлама. Әйттерәсем килә. Килә. Әлбәттә. Ләкин бүген әйтмә. Сүзсез генә мине җитәклә дә, тыныч кына атла. Телең белән парлы төнне макта. Якты көнне макта. Бүген әйтмә. Яратам дип. Әйтмә. Яраттырдың, ә үзең яратмадың. Ни өчен яратмадың, аңлатмадың. Тормыш сукмагыннан юлдаш итеп башка берәү белән атладың. Мәхәббәтне олы бәхет диләр. Бәхет микән, аны кем белә? Ә яратып яратылмау газап. Газап икәнлеген мин беләм. Син белмисең, бары мин беләм, әчелеген, үкенечлеген үзем сайлап алган шушы йөкне үзем күтәрергә тиешмен. Син күтәрә алмаган вакытта да мин күтәрергә тиешмен. Тиешмен бары көләргә. Исемеңне тешләремә кысып, тиешмен күңелемдә йөртергә. Ләкин кайчак мәхәббәтем җиңә, мәхәббәтем җиңә шаштыра, синең йөргән эзләреңне эзләп салкын сукмаклардан йөрәтә. Шау табыннардан алып чыга синең янына. Гомер буе сине сагынырмын. Гомер буе сиңа табынырмын. Тик ялынма димә. Ялынма. Гаепләмәм, синең минем алда гаебең юк хөкем итәрлек. Хөкем бит ул яратканнар өчен. Яратмаган өчен. Хөкем юк. Инде сине онытып та беткән идем, чөнки бөтенләйгә дип киткән идең. Мине күрмәскә дип, кире кайтмаска дип киткән идең. Нигә тагын килдең? Үкенергә? Гафу үтенергә килдеңме? Киткән чакта үкенмәгән. Гафу үтенмәгән идең бит. Һәм хәзер дә аның кирәге юк. Ничек булган калсын шул килеш, яңа яуган ап-ак кар өстенә тау башлап салынган юл кебек. Яңа салган сөт шикелле ак килеш, яңа туган сабый кебек саф килеш. Калсын, үкенешмик, гафу да үтенешмик. Без ятларбыз хәзер чирләрбез. Үткәннәрдән бергә килгәнбез дә, киләчәккә аерым киткәнбез. Ерак киткәнбез. Синең дә, минем дә үз тормышым. Өшегәндә кайтып җылынырга Синең дә, минем дә үз куышым. Табигатьнең усал законы бар. Бер үк язлар ике киләлми. Гөлләр, чәчәкләр дә, кешеләр дә бер үк туып, ике үләлми. Мәхәббәт тә шулай рәхимсез. Бер үк килә, ике киләлми. Кит. Рәхим ит, Чаллыга, ди. Рәхим ит Чаллыга.